Йоқудан уяну Аллаһның кудретин һәм хакимлеген раслаушы бийек мәгъҗизлардан булып тора. Хәмндә үлгәндән соң тирелү белән охшашлык бар. Куръанда Аллаһ йоқлауны үлем һәм йоқудан торуны үлгәндән соң тирелү яки җан кертү дип исемләгән. Ислам дине йоқудан торгач һәрбер мусламан кешесенә үтәргә кирәк булган әдәпләр белән килде. Хәм алардан Иртәнге намаза хәтле уянып җанга файда китерә торган нәрсәләрне куллану һәм саулык, сәламәтлек гадәтләрен булдыру. Шулай ук тыныч һәм мәшәкатьсез вакытны Аллаһка гыйбадәт кылуда яки дәресләр тыңлауда уздыру. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам әйтте: "Я Аллаһ, минем өммәтемә бәрәкәтне иртәнге якта бир." Һәм иң беренче булып уйына килгән Йөрәгеңә кергән һәм телеңә төшкән нәрсәләрдән Аллаһны зикр итү һәм аның тәухиде булсын. Һәм Пәйгамбәрбездән саллаллаһу алейхи ва саллам килгән йыкдан турыга дуға болсын. торган дуа булсын. Һәм шул дуалардан берсе Хузайфадан хабар ителгәнчә, Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейхи ва саллам йыкыснан турса, безне үлеләндергәннән соң тирелткән Аллаһка булсын. Хәм Алла безнең кайтуыбыз дип әйтер. Хәм юкыдан уяну әдәпләреннән, юкыдан тыргыш тәхәрәт алып намаз укырга ашыгу. Шулай ук, ялқаулыктан, хәм солкынга авырлыкка, яки yıкым сырауга сылтанып иренүдән саклану. Булар барысы да шайтан арттырып күрсәтә торган, хәм яманны буйра торган күңел яраткан ялган тыгылар. Пиғамбарыбыз салляллаху алейхи ва айтты, шайтан кишінің башына иқлағанда хәр бірсіне суға-суға үш тийін бәйлі хәм айтты. Иқла, иқла, сенің түнің азын болар. Әгер киші иқысынан уянып Аллахына зікір итсе, бір түйіні шешілер. Тәхарат алса, икіншісі шешілер. Әйінді намаз уқыса, үшінші түйіні дә шешілер. Шул сәбәплі киші дәртлі болып, тулы киш жымша күңіл білен уянар. Ә инде баулар шишелмәсә, киресенчә ялқау, ашулы булар. Шулай ук йокыдан тору әдәпләреннән булып тора гаилә әһелләрен йомшаклык һәм ягымлылык белән һәм шулай ук намазның йокыдан хәерлерәк икәнен исләренә төшереп, йокыларыннан уятырга ашкыну. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: төннә торып намаз укаған, һәм тормош иптәшен уяткан ир атқа Аллаһ рәхим шәфкатын күрсәтте. Пәйгамбәрәбез саллаллаһу алейхи ва баш өстендә сивак булмаган килеш йыкламаган. Хәм йыкысына торгач ул иң элек сибак кулына торган булган. Пәйгамбәрәбез саллаллаһу алейхи ва саллам әйтте: "Сибак ул авыз сөйсталыгы Аллахның Аллаһның